Бу гәҗит өчен бүтән исем бармыймы? Менә шушы Акчарлак ашайны мин Илгәрәй буларак танылдым халыкка. Без менә бүгенге тормышка 20 ел элек сез өйрәткәнсез. Ну, Габдрахимне сагынабыз, дөресен әйтергә кирәк. Чайки стонут перед бурей, стонут, мечутся над морем. Менә камерага күрсәтик әле. Әлфия Абзаловадан башлап җибәргәнбез. Нинди вакытта әле кәгазьләр шушындый белән башлаганбыз инде, хәзер андай түгел, конечно. Әлфия апа белән башлап җибәргәнне әле дә хәтерлим. Ни өчен Әлфия апа икәнен дә әйтеп китим әле. Менә әле аңа 20 ел элек бит инде буйма. Ул вакытта Әлфия апа шаулап, гөрләп, җырлап торган вакыты. Светлый җырчы бит инде. Шуңа күрә Әлфия ападан башладык. Гомумән инде Акчарлак ул ничектер менә башка гәҗитләрдән аерылып тора шунысы белән мәгълүмат җиткерү, язылыш һәм инде гомумән менә ничектер анда бер интрига калып бара дип әйтимме соң ниндидер тагын да укыйсы килә, тагын нәрсә булып бетер микән дигән шикелле менә аның әни әйтәдер миңа, улым, Каралы Габделфәт абыеңда, анда Рузилә апаңда яңа газета чыккан икән, миңа шуны алып кайтып бир әле дигәч, мен әйтәм, әйе, минем истә булмайтам, менә беренче гастрольләре минем булды, сезнең белән бит инде. Ул Шал якларында булды безнең, Сара Садыкова концертлар залында булды, шунда гәҗитләрне урындык башларына куеп йөргән вакытта мин ул гәҗитне алып укыдым да, әле сорадым, өйгә алып кайтырга ярыймы моны дип. Мин аны алдым, өйгә алып кайттым. Әнигә бик нык ошады һәм шул көннән без Акчарлакка язылып киләбез. Менә шул. Чыннан да бик матур, истәлекле. Әни инде күбрәк шулай ук, улым, каралы, сине дә язмадылар микән анда дип тегел сораштыра. Ул әйтине бар, әти-әни өчен дә горурлык, кайчан синең малаеңнан да язалар. Аллага шөкер, беренче адымнарын атлаган вакытта Акчарлак миңа бик зур ярдәм кулын сузды. Чөнки нәкъ тә шушы Акчарлак газетасы аша сезнең концертларда чыгыш ясап, мине Илгәрәй булып, ул вакытта Илназ Гәрәев, аннан Илгәрәй исеменә әверелдерелгән вакытта, шулай Габдрахимгә бик зур рәхмәт, аның җиңел куллары белән без инде Акчарлакка язып чыгардык. Илназ Гәрәев түгел, хәзер ул Илгәрәй булачак дип. Менә шушы Акчарлак ашайны мин Илгәрәй буларак танылдым халыкка. Габдрахим мондый нәрсәләрне яратадыр инде. Яратадыр ул, гел шундый теге ул вакытта әле мин теге яшь күп әйберне аңлап бетермим бит инде. Аның белән сөйләшкән вакытта да гел әкрен диктофонны чыгара да ул. Яздырып, аннары соң уза берничә көн, бер-ике атна әни шалтырата. Улым, каралы, анда Акчарлакка синең турында язганнар икән. Монда миңа инде коллегаларым әйттеләр дип, әни инде теге почтага төшеп менә әле килмәде микән анда безгә Акчарлак, каралы улым дип, шаярак теге. Булай шундый гәҗитләр теге арттырып ничектер язалар. Бик теге артык мактаганны мин үзем дә яратып бетермим. Миңа кызык, мәсәлән, кайчан гәҗиттә чын туры мәгънәсендә язылган бер статья дип әйтик инде. Су эшләмичә инде. Әйе. Буямыйча. Менә Габдрахимның күбрәк тә мин яратадыр иман менә бу язулары. Ул үзе дә менә син Габдрахим дигәч, Габдрахим бит инде Акчарлакта бик озак еллар эшләде. Аны иң беренче дөресен әйтергә кирәк инде, мин һәр вакытта дагы менә Габделфәт әйтә инде, менә Габдрахимны чакырам ди. Мин ничектер куркып калам. Чөнки була бит теге управляемый, неуправляемый кешеләр. Мен әйтәм, моның белән ничек эшләргә булыр икән дип инде. Габдрахим килгәч, ул чыннан да аның тышкы кыяфәте генә икән, менә шундый неуправляемый. Ул шундый хисле, шундый эчке дөньясы бик бай кеше бит инде. Очрашырбыз, ышанам, ләкин кайда һәм ничек, нигә моңсу күңелгә яшәгәнгәме синсез.
Килде бит әле шуннан килгәч эшли башлады бит инде. Ну кызык статьясы кызык әлбәттә. Аның артыннан инде төрле кешеләр дә килделәр инде теге чыгарма дип җылап тагын инде. Чыгарыйк ди инде, мин чыгара алмыйм. Андый вакытларда күп булды инде. Мәйтәм, миңа керделәр икән чыгарма дип, мин чыгара алмыйм, мәйтәм, ачуланма дип инде. Аннары җырчыларны да менә ул кемне ярата? Җырчы гына түгел инде, шәхесләрне кемне ярата? Менә язучылар кемнәр ошый. Ул аларны менә популярлаштыру өчен. Аннан соң бик күп көчен куядыр я. Менә шундый теге изге күңелле кеше иде инде Габдрахим. Минем истә Тинчурин театрында Габделфәт абый концертына катнашканда кулис артына кереп киттем дә җырлап. Зур бер абзый килеп басты. Кепкасы кожаный куртка иде. Күзлекләрен салды да кара күзлеген, монда сакаллар аның. Шуның тавыш белән Илназ Гәрәев, сез буласызмы дип миңа әйтә. Мин белмим икән Габдрахим икәнен. Ә ул вакытны балалар журналына теге чыгарган вакытлар булган икән аның шулай ук. Ул мине шайтырып Курай радиосына чакырды, аннары гәҗит журналларга мине шулай ук чыгарды, менә шайтып без ничек белән аралашып киттек дип әйтәсе килә инде. Һәм ул ничектер аның да өлеше бик нык тиде менә бу. Чөнки татар эстрадасында хәзер мин 18 ел дәврендә минем бик күп тапкыр бу теге эстраданы ташлыйсы килгән вакытлар бик күп булды. Авыр вакытларда бик күп булды. Ләкин ничектер менә нәкъ Габдрахим менә Габделфәт абыеңнан үрнәк ал дип әйткәне булгалады аның. Менә аның шикелле сәхнәгә чыгарга тырыш дип гел менә гел үрнәккә сезне куядыр Габделфәт абый. Һәм инде гомумән Габдрахимдә шундый ниндидер бер көч бар яның, теге икенче бер сулыш ачылып китәдер яннары соң. Менә нәкъ мин үзем бик интервьюлар бирергә яратмыйм нәрсәгәдер. Ләкин менә Габдрахим белән сөйләшеп утырганда, нәкъ менә хәзер аралашып утырган шикелле, без аны аралашып утырабыз менә. Утырадыр дип әйтәм. Рәхәт яның белән ничектер менә шул. Ну тинтәгендә мен җигдә. Ярый алайса, теге Рүзиләгмешли. Ярый алайса, сафлашабыз. Без башлап җибәрдек инде Рүзилә белән Имә Мөхәммәтова. Менә Рүзилә синдән инде хатирәләр истә калды. Мин хәзер нәрсәгә утырам, менә шул кадәр ул вакытта менә сезнең белән эшләү шушы кадәр файдалы булган икән. Ул заманда бит әле без 2000 еллар башында искечә теге дәүләт газеталарында искечә эшлидек. Рәхәтләнеп чәй эчәбез, булганып йөрибез, шундый җиңел. Обед җитә. Әйе, обед җитә, кич җитә, җомга җитә. Шундый тормышта яшидек. И монда килеп кирдек, монда бераз теге коммерческий тормыш бит инде. Әйе. Вакытыңны саныйсың, юлларны саныйсың, артыгын теге материалны бик каты кысырга кирәк, шүпчар булмаска, су язарга ярамый. Прямо җөмләләп кыскартып утыра идек. Ашуда килә иде кайчакта. Булар дип, ну, менә оказывается, менә хәзер менә шушы дөньяда яшибез. Сез шушы бер 20 ел алдан менә шушы тормышка әзерләгән икән. Хәзер ничек буласын? Сез ул вакытта туеп, шуны безгә әзерләгәнсез. Менә күпләр бит бу тормышка ияләшә алмадылар ул вакытта журналистлар. Алмаз белән дә сөйләшкән бар. Менә алар бүгенге тормышка ияләшә алмадылар, алар шунда калдылар. Без менә моңа җиңел кирип китү, оказывается, менә шушы акчарлык аша булган икән. То есть без менә бүгенге тормышка 20 ел элек сез өйрәткәнсез. Үзегез дә аңламагансыз. Без аны үзебез дә белмәгән Рүзилә беләсезме? Бу бит сез туйгансыз. Ну, интуиция шул тую белән эшләнгән безнең. Без аны просто вот без күзне җумып сезгә шандык. Конечно, без акча да эшләдек инде, но без сезгә шандык. Һәм ниндидер хөрмәт бар и аннары авылда миңа менә именно вот сезнең эшләгән периодта миңа авылда хөрмәт артты. Чөнки бөтен авыл кешесе акчарлыкны укый. И Рүзилә яза безнең, Рүзилә моны яза. Тегеннән хәбәр, моннан ни бар бер рәхәт. Менә ниндидер бер халыкчан журналист булып алган период булды ул минем. Аннары менә Айгөл Гыймранова бар безнең Курайда эшлидер ел. Беренче нине Әлфия Узалова турында ул язган менә. Хәзер мин моны әзерләп җибәрәм бит инде. Әлфия апага барасың, хәзер интервьюны әйбәтләп алып кайтырга кирәк. Зур кеше бит инде Әлфия апа. Беренче санга әзерләй. Беренче санга бик
бу җаваплы, әйтәм. Һәр күчтәнеш әзерләп бирде моңа тийнәк, нәрсәдер пакетта. Нәрсә булгандыр, тортма инде, торт белән. Шоколад конфетлар янына куйган инде, бер вино куйган инде, яхшы вино куйган сенә. Бер вино тапканда шуны айгыл әйтәм, биресең Әлфия апа сөйләп бетергәч, шуны чыгарып куй. Теге әйтегән, Әлфия апа әйтә икән. Әнәкәшкә әйт, миңа үтән сыер сидәгә җибәрмәсен, диме. Миңа я коньяк, я икенче төрле достойный, мин достойный җырчы дип әйтәде. Достойный әйтер кирәк миңа. Шуны бердә онытмыйм. Менә беренче санда Айгөл Гыймранова. Хәзер кайдадыр инде ул? Айгөл Америкада? Америкада да. Менә Курайда эшлидер ул. Тоже Габдрахим да Курайда бит инде безнең. То есть сездә шундый шәхесләр инде Уйлавы, неординарный булган. Неординарный кешеләр. Үзен-үзе тотышы неординарный булган. Мин нәрсә дип әйтәм инде теге беренче елда инде безнең менә шул Гөлнар Шәйхи язды бит инде интервьюларны. Аннан соң инде тоже ответ секретарь бар иде безнең. Исемен әйтмим инде, әйме. Ул бик булышты, бик зур рәхмәт аңарга билгеләп. Ул вакытта без аның өенә йөри идек. Икенче елны ул әйтте инде теге мин булдыра алмыйм хәзер дигәчтен. Ничектер нидә Татмедиага килдем дигән. Идел престип сөйләшәбез инде ул вакытта әле Татмедиа дип түгел. Лифтта миңа менәргә туры килде Алмаз белән. Гемадиев белән ия. Хәзер теге сөйләшеп киттек тә инде шулай газетага чыгам нәрсәме шундый сүзләр инде. Лай сөйләштем дә Габделфәткә кайтып әйттем инде. Безнең бит барыбер теге решениене принимать итәсе барыбер Булганда мин кирәк була. Юк, Габделфәт, чөнки ул принимать итсә решениене бара икән, мин гаепле булмыйм бит инде. Нәрсә булса да. Мәйтәм шулай да дип. Кайтып әйттем дә, Алмазны күрдем дип, мәйтәм шундый сөйләштек. Бик простой гына икән. Бөтен кеше бит инде простой кешене ярата. Гади булса ул кешегә аралашу рәхәт бит инде менә. Бик рәхәт инде. Мәйтәм шундый рәхәт булды Алмаз белән сөйләштек. Кара ди, мин аны да чакырып карыйм әле ди. Алмазны Алмаз килде. Алмаз килгәне хәзер шуннан Розилә син алып килде. Икесе бергә килделәр түгелме? Өйгә килеп эшләп җирдек. Аннан соң менә мин хәтерлим инде теге газетларны идәнгә җәеп салып, бөтенесен без карап, безнең бит әле безнең өчен тоже яңалык бит инде ул. Яңа өлкә совсем. Шу әйттереп йөргән вакытларны хәтерлим инде. Но Розилә син инде анда теге яшерен батырын түгел, бары теге кырысрак. Шундый теге үз сүзеңне әйтә торган кеше инде. Габделфәткә инде безнең андай кеше инде. Үзе дә шундый булгач. Потому что үзе шундый булгач, язмасы да шундый. Именно шулай кирәк инде, шундый. Шуңа күрә менә Акшарлак дигән нәрсә, ул клюв күздә тотылды бит инде монда. Шундый характер, шундый шуқып ала торган. Электр балырга. Электр балыр. Аннары Акшарлак дигән исем буенча да әйтеп әйтим әле. Менә гәҗит чыгарасы дип тотынганда бер нинди дә списокта булмады даже. Менә ул Аллаһы Тәгалә шулай җибәрә исемнеме? Акча сүзе дә бар, ак та бар име. Ак сүзе 2 тапкыр икән. Без бу турда вообще уйламаганбыз ул вакытта. Эшләсәң акчаң да була дигән сүз инде бу. Име. Но без беренче акча турында уйлап бер нинди бизнес план да юк име. Без аның башы ничек башланды? Менә расход турында да уйлау юк, менә шундый. Где-то 2001 елның январында чыкса, 98ләрдә, 99да Марсель Иванов безгә идея бирде. Мин җырым бит инде аның машинасында. Ул да миндә баянист булып һәм организатор булып эшләп алды. Бу әйтә Таһир Зөһрә дигән гәҗит чыгара ди минем янда гына ди. Кемаләрнең исеме? Зиннур Хөснияр. Язучылар союзында ди Марсельнең дә конторасы шундай. Менә ди ул ди без бит инде концерттан туеп та китәбез. Шуңа күрә әйтә инде. Давай ди нитеп карамыйбыз соңма ди сез ди Розилә белән ди. Гәҗит чыгару турында. Безгә бит бу әле ят нәрсә. Иң беренче гәҗит чыгару идеясе Марсель Ивановтан булды. Менә 98 или 99 елны бу. Хәзер шуның белән ярар без моны борын намата әйтеп куйдык та, но бит без әзер түгел әле. Мондый нәрсә. Әле бит халык бик шәп йөри, монда вакыт та юк. Аннан соң шуның белән бу үтеп китте. Марсель дә уже икенче үз эшенә китте. Миндә тагын икенче баянист. Хәзер ул вакытта бит инде интервьюларны бик күп алалар. Теге
хаман бүрек сөзіне сөйлесем, биография сұраулары енді. Қая тудың, қайсы районнан, нешік жырлап кеттің, стандартный сұраулар. Шундан хаман бір бітінесіне мені шу айттырып, әңгеме беріп отыраға тура келе. Радио журналистлары да, шушы гәжитлерден келушілерде. Шундан бір заман домашний телефонға майынды Рүзилә Мөхәммәтова шықты. Сабантуй гәжитінен дей. Рүзилә интервью. Әлі бұл вақытта біздің газет yok, Ақшарлақ yok әлі. Yok әлі yok. Бұл шу айтамыш 99 болғандар енді бұл ел еме. Қазір интервью оларға дегеш, мәйтем Рүзилә, давай шулай сөйлешеге. Сен меңа yazып жибер сұрауларыңны. Хатırlайсың бізге? Хатırlayым. Қазір мен сеңа мәйтем язмаша yazып жиберем тоже. Бірінші тапқыр шошындай. Меңа мәйтем бұлай, меңа да әйбәт. Лишний сөз дә китмей. Әйтіп тә бітіресің, әйтіліп тә бітмәген сөз қалмай. Шулай бит енді. Мен әлі де шулай қолланамын. Ақшарлақлар нетсе де yazып давай нетеміз. Шунан yazып бердім мұны име Рүзиләгә. Қазір Рүзиләгә барып ерішті менің жауаплар. Түрде бар мұнда үндеу өз орында. Рүзилә әйтеп, бөттін бір үтірге тиесі yok, бір тыныш белгісіне тиесі yok, қысқартасы yok, ұзайтасы yok, шул келеш нешік келді кіріп кетті дей. Гәжет. Шунан мені мақтады енді мұндай орфографик. И шушы Рүзиләнің мақтауы, мен де Марселнің әйткен идеясын еске түсірді бит. Зажегся. Зажегся мен. Мен бит жыршы ғана түгіл, мен яза да білем екен әлем. И кері шегіріп қарасаң, биографияны әти бізге ұзын кешілерде гәжит оқитырған болған екен. Біздің семья ғайледе гәжит бірінші орында тұрған. Әти аны қышқарып оқидыр е, деметігі ғибретлі язмалар ел. Міне Рина Зариповалар язадыр ебетен әлік. Шуны әни «Хай жаным» деп таңлайдар е. Қора сен ана деп әйме. Біз балалар тоже таңлайық. Тәрбие дәрісі бар анына. Шындай. И біз гәжиттен жырақ болмағанбыз. Мен Рүзиләгә әйтәм енді. Қаралы, әйтәм, сен Рүзиләнің өзінің балық бистәсі районда шыққан ауыл ұфақлары гәжитінде язған язмаларын мен аның білен танышқаш, Bütün yazған әйбірсін еш вақытта енді, мектепте оқығанда оқып шықтым. Біз таныш болып қысқа ғана вақыт арада жүргенде, оның yazу ұсталығына оны да білем қазір. Мен мұнда bütün нәрсе әзір. Ресурс бар. Ішімде главный редакторым уже Рүзиләден башқа болмай, семьядан башқа бола тұрған түгіл. Рүзиләгә білен сөйлештік те біз. Ул вақытта енді документ ішлері білен Рүзилә кіріп кетті, сен давам етені қазір, нешегірек бұлдауым. Мен әйттім бет енді, давай біз олынабыз, есімі Ақшарлақ екен белгілері кейме, шыннан документ іші қалды бет енді. Документ іші қалды да, біз теге тоқталып қалдық енді бәрі-бәрі. Ол вақытта бет енді, кім білен мінет фикір алышасың? Сен әйтмішлей бәрі хөкімет газетлар енді біздің әлі өздері янына да пускайтмы, не да пускайтмы, ол сірні бет енді бәрі кіші айтмай. Нешек ашырға мұны, нешек нәрседен башларға. Біздің вақытта юрист айық бит әлі. Шул теге бәрі-бір Аллах Тағаланың амин деген сағатына туры келгендір енді. Біз нәрсегедір келген едік, неге? Шул Иділ Пресқа. И қазір Раиф Усманов. Сізді қасияққа барасыздай. Біз аңыншаны нешектір біледір ек Раифны. Нешек білгенді қатырлаймын қазір. Ол мен тұрда yazды енді бек көп. Yazды ме? Суд барышларын yazды. Татарстан ешлерінде суд барышлары шыққан ешілі. Раиф yazды бітен еме? Мен судқа берді Диляфрөз деген администратор. Мәскеуде. Нәрсе үшін? Сен білмесің де? Ол мен ақша бермеді де мен сөгінгенмін шоңа. Соның үшін. Гонорар бермесі. Тіпсі бір жүмле білен айтып тірі тұрған айбір. Ол суд 3 жыл бойы барды. 3 жыл бойы барды. Раиф шоны Татарстан ешлерінде yazып барды енді. Ол вақыт үшін ол бек қаты зор скандалы. Қазірге ал қора пиар білен популярлық алмақшы болалар. Бұл бетінде қора пиар біздің бет ясысы келмей, ол бетінде 3 жыл бойына сені көп нейіңнен айыра.
Әлі жеңесі болсаң ярар, жеңесің де білсең. Юк, инде жеңесеңне, монда инде без ул вакытта дөрөслек өчен көрәштек, дөрестән дәгән, менә бит ул дөрөслек. Хәзер дәгән менә журналистларга хәзер уже әйтеп тә тормыйбыз инде без. Дөрөслек дип инде, гел дөрес булырга тиеш дип. Чөнки безне бу газет чыгарганчы, ничек дип әйтим, Аллаһ Тәгалә сынап куйган иде. Менә шушы Диләфрүз ханым белән. 3 ел буена барган ул судлар минем өчен бик авыр булды. Мин ул судның берсеннән дә калмадым. Габделфәт үзе бармады, юрист белән мин йөрдем. Мин аның бөтен эштәлеген беләм. Башта миңа судта адвокат бирделәр инде. Алар бер нәрсә эшләмиләр, оказывается. Ну, да ладно, ди, мәйтәм, алай түгел, менә бит мәйтәм, ниләр туры килми. Беләсезме, менә минем теге мин кичкенәдән теге следовательский әйбердә бар иде инде, теге әтисездә үскәчтән. Шундай теге кешеләр ялганнасыдагын бик тиз сизәдер иде, менә кемнең нәрсә әйткәнендәген. Хәзер мин инде уйлый башладым, мәйтәм, бу кеше юк иде. Хәзер без таптык бер кеше. Менә аның гаиләсенә һамандагын барабыз дип әйтәбез. Нил Габбасов. Гәҗиткә дә алган без аны адвокат итеп. Аннан соң, әйе. Нил Габбасов дигән кешене ул инвалид иде үзе. Нил абыйга мин моның бөтенесен башта бергә бардык инде Габделфәт белән. Аннары инде мин йөрдем иде Нил абыйга. Бөтен нәрсәне теге үземнең уйлаганнарын сөйләп бергәннән соң, Нил абый все ди ул шундый менә ни идем, ничек дип әйтим, шундый әйберләр күрсә, сразу күзе җанып китә. Үзе инвалид бит инде, ул кече генә, ул менә теге, ну башы бик яхшы эшли инде. Ни ди, все, ни ди, булды ди, эшлибез моны ди, без моны җиңәбез ди, сразу. Мин Габделфәткә әйтәм, мин җиңәбез дип әйтәм, менә шундый ди инде. Шуннан нәрсәләр менән дә шундый кызык. Бер шахите Казанныкы. Шул минеке Диләфрүз апаның. Сезгә кызыкмысың бу? Юк, кызык шул. Кызыкмы? Әле мин аны китап язам дип, менә шушыны хәтле дела. Мин аны бик озак еллар ташламаган идем. Белмим, Габделфәт алып ташласа гына, потому что ул безнең өйдәге бөтен әйберне ташлый минеке. Юк, ташламыйм. Юкмы? Антыны ташламый. Үземә кагылганны ташламыйм мин. Шуннан име? Рүзилә беләсеңме? Хәзер бу бит инде давай булай әйтәбез инде. Бу Казанның шахите шул көнне менә, например, 30-нчы анда апрель пусть булсын инде. Мин аны хәзер хәтерләйм дә концерт. Хәзер поезд юлын тикшерде. 30 апрельләр тирәсендә бу кеше барганмы, юкмы? Юк. Мәскәүдәге концертка. Хәзер бу әле беренче концертта Габделфәтнең Мәскәүдә Доказил шыплап тулган халык. Име әллә кайларга утыралар. Сөйләшү безнең 10 меңгә иде. 10 мең гонорар. Ул вакытта инде ул хайран булгандыр инде ул. Концерт бетте. Диләфрүз апабыз юк бит. Юк, хәзер поезд китәргә күпмедер вакыт калды. Без такси чакырып чабырга кирәк вокзалга. Диләфрүз апа юк. Бераздан бөтенебез әзерләндек инде, эзләдек, чыктык, юк. Кая булгандыр ул, белмим мин аны. Шуннан җырлап килеп керде бу хәзер. Хәзер инде акча. Менә сезгә дә инде 7,5 бугай мин акча бирде ул. Шуннан хәзер инде Габделфәт әйтә, кая калганы ди. Юк ди. Зал бит тулы, туп-тулы зал. Шундагы бер администратор Наилә Габделфәттән соң булырга тиеш Айдар Галимовның саткан билет акчаларын 2,5 булам инде ул аңа тутыру өчен. Мин булай җибәрә алмыйм, минем совестем кушмый. Ничек син булай әйтәсең, Диләфрүз дигән ул акчаларны бирде безгә. Диләфрүз апа инде әйткән инде, мин бу акчаны бары булардан чыгарам дигән инде. Икеләтә дигән инде. И вот менә шушы суд китте инде моннан соң. Хәзер Казанның шахите бит инде Мәскәүдә вообще булмаган булып чыкты. Безнең Мәскәүдә концерт булган көнне бу булган. Юк, Мәскәүнең икенче көнендә булган нидә? Приемда, больничныйда булган бу хатын. Больничныйда булган. И хәзер шуннан нишәткән әле бу моны больничныйда булгач, хәзер судка килде бу хатын. Сез ди нәрсә белән кайттыгыз ди? Ни ди Мәскәүдән ди? Башта самолет белән диде. Самолет сезнең билетыгыз кая ди? Билет юк, поезд белән юк. Аннан машина белән. Машина белән кайта икән, приемга өлгерми. Ничәдә киттегез дип сорый инде. Приемга өлгерми, прием иртән. Бу бит инде төнне бар, аннан ничә сәгать кайтырга кирәк бит Мәскәүдән концерттан соң. Менә шушыннан инде Диләфрүз апа җиңелде. Әле аңынча да бит бик күп булды. Шуннан Нилаби әйтте инде, давайте уголовныйга бирәбез ди инде. Без инде ничек инде кешене юк инде юк. Анысы җиңелде тик булай шуның белән үтте ул менә шундый. Моны нәрсә? Сөйләшү Раиф Усмановны очраттың син. Шуннан дәвам итик. Ну ярар, Нилаби шулай булды. Раиф Усмановны очраттым, сез кая барасыз ди инде. Мәйтәм дидем, без әллә кая барабыз дим, син кая барасың? Мин ди менә ди Бауманга төшәм ди. Но әйдә ди, утырмайтам, төшереп куяр сине Габделфәт диде мине. И хәзер барганда сөйләшеп барабыз инде.
Раиф Усманов аңынчы Татарстан яшьләренең Ульяновскида үзенең бер газетын ачкан иде. Теге Төбәк-ара дип Төбәк аталган инде ул. Кушымтасын җитәкледер ул. Хәзер инде Габделфәт әйтә менә ди бездә дә нитмәкче ди, ашмакчы ди, юлларын пока белмибез ди, ничек ашырга. Әйтә ди менә ди, керәбез ди хәзер түгел инде бер көндә җыелабыз ди, мин сезгә ди күрсәтәм ди. Нәрсәләр аларга кирәген әйтте дә, июль вакытта ничектер ашырга да җайлады. Хәзер бик ни чепетенный яңа басма ачым дисәң, эше күп. Ул вакыттаның бик рәхәт кенә иде. Рәхәт булса да, Раифка Раиф юл рәхмәт. күрсәтте инде. Молодец, кеше бит конкурент булыр дип киресенчә ни Анда ул вакыттаның үз газеты юк иде. Ул эшли иде Татарстан яшьләренә. Бәрабәр әле ул Татарстан яшьләренең Әйе. үзе хуҗа түгел янда. Үзе хуҗа түгел. Ну барыбер инде Раифның булай тагын теге кешегә ярдәм итә торган Әле дә без, олы зур байлыгы бар. дуслар Аны бөтен эшләп кеше дә яшибез. алай нит алмый. Әйе, аралашып дуслашып яшибез инде мин уйлап. Тагын әйләнеп кайтсак, исемгә име. Менә бүтән бу гәҗит өчен бүтән исем бармы име? Менә әле дә мин хәзер булса, хәзер дә шул ук. Ул бар ел ресторан Акчарлага име. Ул ашап эчә торган җиргә ул исем бармы анда? Диңгез буенда ресторан торса, ул икенче шулай килешер. Монда мин ни өчен тагын бер ни бу ирекле кош ирекле, име, моңлы, үзе острый телле, шуқый торган, име. Аннан соң мин рус теле һәм әдәбиятыннан да, татар теле әдәбиятыннан да бишле минем. Ну, отличник түгел мин. Калганнары 4, химиядән 3 аттестатта. Но Берешле. Горькийның ниндидер шигыре бар әле. Чайки стонут перед бурей, стонут, несет над морем. Там и дальше. Бу чайкалар революция килгәнне хәбәр итүчеләр. Дулкын шаулый, нитә, море тынычсыз. Революция алдыннан Горький шуны чагыштырган революция башлана. Минем өчен дә бу какой-то медиа өлкәсендә революция эшлим дигән форма килеп чыкты. И беренче саныннан ук шушындый вакыйга булды бу. Хәзерге матбугат чаралары менә хөкүмәтнең матбугат чаралары эшләгән эшне без уже 20 ел элек эшләдек. Әйе, но беләсеңме, ул хәзер элек безнең 20 еллык эшләгән эшләр хәзер бары атмый. Ужаның ни вакыт үткән. Вакыт үткән. Юк, шырына карап, үзгәреп барырга тиеш. Хәзер уже икенче әйберләр кирәк. Менә без күп лотереялар ниләр уйнаткан вакытта безнең туганнар даган, бездә эшләүче кешеләр дә берсе дә катнашмый иде. Хәтта туганнарның үпкәләгән вакытлары да булды. Шунда алып безгә бирсәгез нәрсә була инде диде. Дигән машина булды. Менә мин хәзер сез сөйләшкән вакытта уйлап утырдым, әйтәм, бер шестерка, бер семерка мәле уйнаттык. 2 АК машинасы уйнаттык, үзәйме? Именно алар бөтенесе дә ничектер чыктылар, шундай, менә именно аларга кирәк булган. Аннан холодильниклар уйнаттык, бер елны 5 идем шунда, берсесе йорт каралты куралары янып беткән кешегә чыкты. Менә Ходай үзе Аллаһ Тәгалә үзе шулай итеп бирә. Трактор Мәкбүл апага чыкты. Трактор Леногорский районда. Кешесенә чыкмады, только Но тотылган чыкмаса да- трактор бирде дип җырды. Тотылган бу ди. Ну ярар, ансысы. Ансы аның эше булай әйтәм мин. Каяндыр тапкан иде, конечно, теге яңа, но аны бит заводларга барып җырып булмый. Әзгенә эшләгән инде. Ну, свежий эшли. Әй. Әбигә чыкты бер. Әби эшләп караган. Иске бу ди. Әбин аны килеп карап йөргәннәр инде шул ук җырчылар, например, яраларны. Юри кытытканнар икән. Тотылганнар моны, шундан мин моны кире алып кайттым монда. Әбигә ошамады бу дип. Бу әле Ширмешән районында әллә кая. Леногорский. Леногорский. Шуны әбигә ошамады бит, бу бүләк дидем дә, кешеләрне җибәрдем, барып кайтыгыз мәйтәм. Икенче бүләк биребез дия. Шуннан әби белән контактта бит журналистлар. Нигә алып китте икән? Ярыйдыр әле ди. Тагын җибәрдем тракторны. Юк, үзе килде. Үзе килдеме? Үзе килде. Ни ди, миңа кирәк иде ул нәрсәме дип инде. Аннан соң яңадан җибәрде. Безнең эшләгән эшләр күп булды инде. Аннары Люлькәле мотоцикл үтте бер кыз Күкмараныкка, исемен белмим инде. Аннан хат килде инде, ул язды инде, менә мотоцикл утуга кияүгә чыктым дип. Яшьләре бар иде инде, бер где-то 30 тирәләре кызга. Чөнки люлькәле мотоцикл булган, шуңа күрә кияүгә. Ну белмим инде, ничектер менә бүләкләр, юк, бүләкләр бөтенесе дәге менә
нормальный менә шул кирәкле булган ияләрен таптылар дип әйтәсем килә инде мин. Атлар бүләк Атлар, сыерлар булды. Пишәннәр булды. Без буларны бөтенсен дә инде эшләп тә бетерә алмаган булар идек. Уже мин киткәннән соң булган иде. Син киткәннән соң инде бу. Безнең ничә ел буе гөрләп эшләде рекламный отдел. Моны бит инде барыбер акчалар акчасына, бюджетлаган акчага гына алып булмый бу әйберләрне бөтенсен. Рекламный отдел бик көчле эшли иде ул. Рекламный отдел. Аны аларны эшләтү өчен анда ничек эшләгәнне мин тоже үзем генә беләм инде. Безнең аның төп принцибы теге кызыксындырып яздыру өчен генә дә түгел. Минем исәп шулай иде. Халыкның үз акчасы бит инде килә. Без аның эмне процент как mesela Зәкәт итеп биргәннәрне кире кайтарып бирү. Нә кирәкле кешегә чыгадыр дип әйтәбез инде. Шуңа күрә санаторийларга күп җибәрдек. Менә бу ни белән тоже рекламный отдел эшләгән вакытта инде. Шуны исәптә тотадыр я. Чөнки шушы олы бүләкләр 5-6 җидә булса, 1000-лек әле 100 бүләкләр уйнаткан булды без. Шулай бит инде. Шу кайтарып бирү. И шуны эшләгән коммерсант дип әйтгәндә шуларның эше яхшы бара. Чыгара белергә, чыгарудан алу гына түгел инде бирергә дә кирәк. Эшли дә белергә кирәк бу. Юк, сезнең дә баягы Габдрахим диде, Габдрахимне карап тотуыгызда аны теге саны битендә бөтенләй карап тордыгыз битендә, больницаларына салып карап. То есть тоже изге эш битендә ул да мин сезгә Габдрахимне мин бер эштән алып кайттым, әйтәм Габдрахимне алып кайтыйм әле дим. Үзем рөлдә бит инде Габдрифат. Без Габдрахим белән яшәдек. 2 көн яшәдек. Аннары өйгә кайтам диде. Безнең монда бакча бар. Бакча инде, бакчаның артында бер кичкенә генә домигинданың ярты ягында инде. Тавыклар инде. Тавыклар ярты ягында. Ярты ягында үзебезгә теге Габдрахим. Алай дип ул иҗади обстановка өчен төзелгән. Юк, алар шулай әйтер дә, ярты ягында тавык, ярты ягында Габдрахим. Ну үзебездә шулай итек бит инде. Анда матраслар ниләр салынган, анда иске телевизорлар безнең, иске әйберләр, әзрәк типы музей кебек инде. Бер кичне анда кунды ул. Икенче көнне бүген ди бик саташып чыктым ди. Бүген монда кунмыйм, өйгә керәм диде. Шуннан өйдә бер көн кунды тагын. Хәзер мин аны үзем белән бакчага чыгып киттем эшләргә. Бакча зур иш инде безнең. Ну эшләде ул, эшчән иде бик. Аннан соң әйтә, Рузилә артымда инде мин кайтарыгыз сез мине ди. Әйтеп мин бер гомеремдә 2 ир булып bir семьяда bir хатынга 2 ир булып яшәп алдык. Ой Алла. Журналистларны югыз дибенде теге барыбер менә аның эшен генә гонорарын түләдек дә бар кит дип түгел, журналистны сез ниясез эшләгәнсез инде журналистның тормышында. Инде катыштык инде катыштык Аллага шөкер. Безгә Искәндәр Сиражи вакытында ул кирәк булгач, без аңа минем башымны куярга спинкалы диван кирәк дигәч, диван алып килеп утырттык. Улай бер ишеткәнем бар минем, ул дөрес әйбер дә. Башымды авырта ди, тула ди, миңа бушатыр өчен менә булай итеп ятып торырга кирәк диде. Шуны диван алып килеп утырттым. Ул анекдот шикелле ишеттем мин улай берне. Шуны ул шыр өчен чөнки Искәндәр кирәк. Эшли алганчы һәм бездә үзе аерылып чыгып киткәнче үз эшләде инде. Тоже мин әйтәсем килә, кызык журналист. Ул менә минем аның белән яралы язмышлар телевизион фильм эшләп бардык. Шәхесләребез яралы шушындый авыр язмышлы шәхесләр турында булды ул. Ну мин аңа менә режиссерга мин буйсына сайлап алам икән, мин аңа буйсынып эшләдем. Үзем теләп бик матур итеп эшләдек без ул тапшыруны. Миңа калса яратып, тәмен белеп, аны әле дә дәвам итеп булыр иде. Ул яралы иҗат кешеләре киткән, ачылмаган, онтыла бит хә. Кеше китә, бер көндә онталар. Шундый сайлап кына эшли торган кешеләр бар әле, иҗат кешеләре. Искәндәрне эшкә чакырам дигәч, Габдрифат мин әлеге дә баягы барыбер теге мин әзрәк дәшмичә торам инде. Барыбер Искәндәр дигән бит инде теге гади хезмәткәр генә түгел, характерында үзендә, таланты да үзендә, бөтен нәрсәсе үзендә. Мин тоже рәхмәтле Искәндәргә. Но менә Раиф безгә нинди указание булмады инде, Раиф безгә ничек юл күрсәтте.
бір шулай Искәндәр кірді де, ол бізден кеткен енді бір 2 ел кеткеннен соң келді де, енді сөйлесіп тұрабыз енді шулай. Мен айтам, Искәндәр дұрысын айтам дейм, сеңа дейм енді, сеңа лучше өзіңе газет ашырға керек дейм енді. Аның да іші көп дейді, олдаған ашу юлларын. Ашу юлларын мен айтам, мен сеңа үйретем. Аны іштеуші кіші юғанлары дейді, іштеуші кіші табылы ашқына сен айтам. Ну шулай тұрып, мына өзінің нейін тоже башлап кетті. Барып бит енді ол өзі тілегенні шығарттырасы келе. Например, мен бүтін журналистімді айтам, әбет әрбір редакцияның өзінің политикасы бола. Сен бит ол журналист шекілдігіне ойласаң, ярар ол, мұнда бит газет бек зор, ол 32 бет бет ол. Тағын әлі башқа нелердеген бар. Жерші статусы, жершінің имеджі тоже құсақланырға тиіс. Жауапта бересі бар. Вот шуңа көрі Искәндәрнең өзге жейтін ашып, шулай кетіп ішләуі енді бізге дәген тоже бір не болды енді, рәхат болды деп айтасым келе. Журналистінің бар бір білгелі бір вақытта ішлеп, анасын кетіп бару нормально енді. Хамам шу болса, ол жы бар бір нендір созлыққа айленіп, журналистінің да бар бір шуңа көрі келсін журналист ішләсін, һәм көпмедір вақытынан өз жолы білән кетуі бек нормально. Менің де көпмедір вақытта сіздің білән болдым, анан сен кеткен мен екен, тоже нормально. Менің бір генә нем бар, менә Илфақ Шихапов бізге бик көп кіріп жүрді енді. Бик дос яшәдік біз аның білән. Ол өзен сай, ну аны бізге тартып кіртті алмадым мен нешектір, менә нешептір. Сен ол вақытта әс келдің, сен ол вақытта жырдайын, концерттайдың. Әс келгенге шулай. Әгер де көп келген болса... Кішінді, ол мен ішлер кетілемеген... Шуңа көрі... Yok, yazımların ketireydi o. Соңғы вақытлардайын. Кетіре, ләкин иреклі, ғұмымен иреклі боласы келгендір. Онда ол вақтан кімгәдір ішлеу бетті, бары бір кімгәдір бұйсыну, бәйлілік, һәм мен тегіне не болсаң да, бары бір өзіңе іш берушіні құрмет етерге керек. Ол айырым проектларын шөлері башадан да олай. Ол широкий кіші енді, кең кіші. Ғұмымен, мына шушы 21 ел ішлеу нәтижесінен де әлі де дәм тауып ішлейбіз біз. Мына шушы қазіргі біздің основный костягыбыз, мына неше еллар, хотя өзілі бұлай барабан әйленіп алышынып тұрса да, почерк алышынып тұруына мен тоже яратам. Но ведь бүтін ісін яратып ішлейбіз, и кіші кетмейді, текущесі жоқ қазір. Кетмәгеш почерк алышым, біз енді темалар түрлілігіне басым ясап, шулай тұрып нетебіз енді. Оқшарлағының енді аның язмышы, газет язмышы ғана түгіл бет ойласаң. Біз енді радиода, ТНВ каналында, ТНВ радиосында енді. Өзі біздің передачында барды. Ғабділфат Шауиды бет ол еме? Анда енді Эльмира Фулеун, олдағын тоже бет ол журналистіні екінші қалыпқа қойып кірді. Аңа екінші түрлі әзірлерге керек, нетерге керек. Но ана Эльмира тоже бек бияратып башқарды. Яңа ғасыр радиосында. Яңа ғасыр радиосында енді. Ondan soң бик көптігі конкурслар енді алтын тауышқа алтын ақшарлар конкурсы өткердік 15-ші елда. Ondan 17-ші елда һәм дә 19-ші елда менә. Берсендә мин алып барган имәле. Бір қыз белән әйме? Анда да бик матур чара булды. Бик матур чара булды. Анда зур апаларың, әбиләрең катнаштанды. Бабайлар катнаштанды. Менә нинди яхшы җырчылар бар иде, әйме? Действительно. Аннары пандемия китте инде. Әйе. Без объявить иткәч эшләп бетерә алмадык. Менә теге өйдә утырган бу апалар өчен действительно бер развитие булды, ничектер теге бушанып алу дип әйтимме соң. Инде бер стимул алар өчен аларга тагын да яшәй. Шушы, ну, теге өйдә генә бәйләп кенә утырасыз, ләкин шундый Казанга килеп бит әле. Шундый зур редакция һәм Казанга килеп, аннан соң менә теге Нижекамскийныкка Разия бізден соң Мәскәүгә барды. Мәскәүдә тоже призорын алып кайтты име. Ненеке Мараныкка шул теге гран-при дип әйтим инде, аны безнең беренче урынны алган Халидә. Хәзер Казанның бирдем дигән мен монда Казанда мероприятие оештыручылар бар бит инде. Казанның бөтен чарасына чакыралар. Чөнки аның тавышы бик яхшы.
Менә бар шундай неләр уже бик күп. Син үзеңдәге гастрольләргә, Мәскәүләргә дә алып бардың. Буадан Уйнап җырлаучы. Aşıqlar yalğışığa bolar, aşıqırğa niktir yarattım. Aşıqlar urman, yalğışlarım buran, yigire yigire küre boğadaştım. Ondan soң Дворец спортыда 4000-5000 халык җыеп акчарлык шоу үткәргән булды. Бер тапкырмы ул? бер тапкыр үткәрдек. Бер тапкыр. Аңа миңа 45 яшь. Юк, 2 тапкыр икән. Берсе сиңа 45 акчарлыкка җиде булды. Мунча ташлары әйтеп җирде Габделфәтнең акчарлыкның җидесе, Габделфәтнең 40-ын укытабыз. Шуна җыелдык дип. Шуны алып мен бердә. Аннары икенче нәрсәне Ну, алар шулай әйтте инде халыкка. Җиткән. Шул акчарлык шоуда хәзер әйбер уйнатабыз бит инде. Барабаннар, хатлар, менә шушының хәтле күче. Азыйнур бар бит инде безнең 2 метр. Бу сисменең икенче тапкыр акчарлык шоу. Сәнәк тоттырдык та моңа. Әйләндергә кирәк. 5000 халык алдында бу әйләндергә әйбер барабан юк бит инде. Сәнәк белән әйләндергә кеше куйдык. Азыйнур сәнәк белән конвертларны әйләндерә. Бер бала чыгып алды инде. Шуннан бала чыгып алып тора. Хәзер креслолар астында номерлар. Хәзер мен артта торам бит инде җырлар. Хәзерләм, наблюдаю ничек бара процесс. Анда инде главный рузилә оператор кырында утыра инде. Хәзер чыкты бит бер кешегә 999ма или 666ма. Хәзер тартып чыгардылар. Бу нинди сан ди? 666-мы 999-мы ди алып баручы. Ноктасы куелмаган. Нокта юк. Хәзер миндә торам бит. Бер таптым дигәндә. Бу нәрсәгә машинага булдымы или башка бергәме? Телевизор уйнатканда. Ярый машинага булмаган икән. 666-ны тотып чыкты бер мужик. 999-ны тотып чыкты икенче. Икесенә дә бирдек инде бүләкне. Кемгә бирергә? Икесенә дә бирдек. Икесенә дә бирдек, чөнки безнең дә бүләкләр күп иде. Мин берсенә генә булды дип. Юк, Менә икесенә тоже дә андый бирдек. моментлар булганлыгы. Ничек чыга ул шулай мәйтәм. Хәзер үзем чыгып. Бу тикшерү сезне? Да, тикшерү. Сез бездән генә биреп күпме кешенең үпкәсен Шунда мен әйтәм, бу номерларны мин үзем язган идем. Мин үземнең почеркым таныйм. Бу 999 дип әйтергә әзерлек торадыр инде мин. Бу менә синеке бу дип. Тәгә кешегә. Шундый моментлар искә төшеп китә. Безнең хәзер бернинди текущий юк, Без как будто акчарлык шушы состав теге кеше укыганчы шулай барыр кебек. Пенсияларга чыкканча. Безнең менә бу хәзерге состав шул хәтле дус безнең WhatsApp группасында да без бер-беребезнең аралашабыз. Габдрәхимне сагынабыз, дөресен әйтергә кирәк. Аның урынына замена менә наблюда итеп җөрим мин инде андый неординарный кеше кирәк бит инде миңа. Гадәттә. Юк замена. Газетның берсе чыгуга хат килә башлады. Ул хатлар менә 3-4 хат килде бугай беренче хаттан соң. Гадәлисеңме син? Шундый менә ничек сез уйладыгыз шулай чыгарырга? Укып туеп булмый, тегеләй булай менә бик матур хатлар язылгач инде. Вакытта бит. Күңелгә инде йөрәккә шундый май булып ятып, әле бит әле уйлыйсың, барачакмы ул, бармачакмы ул? Белмисең бит аны. Үтәме ул, үтмиме ул? Барыбер теге эшләү генә. Акчарлар бер яңалык булып килеп кирде ул ишек. Яңа проект. Ул хатлар истәмсең? Саклыйсыңмы сез аны? Хатлар безнең хатлар бүлегендә бар. Да. Архивта. Габделфәт җыр беренчел булгач, бу сөткә акчарлык икенчел дип әйтә аласыңмы? Әллә әйтәсе килмиме ул икенчел дип? Юк, мен аны менә әле миңа ул сорауны бирделәр, Беренче урында мин булай дип җавап биргәнмен. Альбина сораулар биргән иде бер көнне. Беренче урында минем халыкка үзем яратып башкара торган, үземә тәңгәл килә торган җырларны, концертларны ирештерү булса, икенче урында нәшрият белән шөгыльләнү дип әйтмәс идем. Дип әйткәнмен мин. Икенче урында дип әйтмәс идем. Икенче урында дип башлаганмын. Икенче урынга куеп булмый җөмлә ахырында. Монсы да беренче урында. Икесе дә алың халык белән эшләү масса бит инде бу.
Bir атнага шуның хәтле 38 мең әйбер семьяга, гаиләгә килеп керсен әле име. Элек 45-42 мең име. Ул бит зур ответственность. Син анда үзең турында язарга тиеш түгел. Шулай бит кеше үзе гомер үзең турында информация тагында. Монда бит инде үзеңнең личный нәрсәң түгел бу. Бу уже орган бер. Безнең бит Татарстанда гына түгел, Россиядә безнең 6000гә якын тираж бар. Ул бик зур тираж бит. Менә монда мин әйткәнмен, беренче санда әле гәҗитне күрмичә килеш 5000 сразу халык язылган. Бу Абделфет, җырчы Абделфеткә доверие булган бит. Доверие булган инде ничектер. Менә шуның өчен рәхмәт әйтеп мин колонка язганмын. Әле гәҗит чыкмаган, уже 5000 кеше язылган дип, сезгә рәхмәт йөзеннән дип. Күпме кешенең проблемаларын шиште бит әле Акшарлагыймы? Бу турыда инде аңа зарлы телефонга килгән сорауларга моның белән 2 көн, 3 көн утыра журналист менә шул зарлы телефонны язу өчен. И таңлайлар, Аллага шөкер, чөнки барыбер теге җитәкчеләрдәген икенче якка үзгәрәләр хәзер чыкты икән, бар араларын үтәргә тиешләр. Рәхмәт әйтеп шалтыраталар. Мәсәлән, алар бит шалтыратмый район җитәкчесенә. Алар Анда бесполезный икәнен белән, белми. бесполезный. Безгә шалтыраткач, ничектер Акшарлактан шул ниеннән шөрлиләр һәм район җитәкчеләре дә эшләп куя шуны. Yani кайбер җитәкчеләр дә күрмичә кала бит ул проблемалары. Эш күп булгач. Каян гына күреп бетерәсең. Ул бит тоже җитәкче. Күрәсләргә килмәүчеләр дә бар. Яннары гади халыкның бит әле достучаться надо да. Достучаться алар белә, что бесполезно, алар аны мин шалтыратсам да эшләмәячәк дип, безнең аша эш итәләр дә җайлы бит. Ансы безгә дә вериенде. Инде безнең алга таба планнарга килгәндә, менә безнең өчен укучы бетмәү кирәк бит инде. Но билгеле бөтен нәрсә телефонда, кулда, бөтен планета кулда, дөнья кулда име. Шундый вакытта без әле дә шушы 30 ничә тираж. 37 мең. Аның максималь нормальный вакытта да 45 мең булды буга инде ул. 40-тан артык. 42 мең. Ну, әле ул күпкә кимемәгән, бәрабер шушылай укучыларга бу бик зур хезмәт инде, бу җаваплы. Монда һәрбер әйткән сүз ул синең өстә. Шуңа күрә без аны кат-кат укыйбыз, кат-кат тикшерәбез. Главный редактор укый, Рузиля укый, аннан соң аңанчы да укулар әле аны хәреф хаталары тикшерәләр. Без аны бик каты җаваплы киләбез һәрбер эшкә. Минем уйлавымча, менә почта хезмәтләре нормальный булсын ие без телибез. Почтальоннарга рәхмәт әйтәбез без. Эштән булса да язып та торабыз почтальоннарга. Бит аларның хезмәт хакы юк. Шуңа күрә берсе авырып китсә, почтадан да 2-3 хезмәткәр эшлиме. Берсен-берсе заменять итә алмый торган эш ул. Менә журналистлар Илмира да язып чыкты гәҗиткә. Без беребез авырса, икенчебез бар, өченчебез бар, дүртенчебез бар ди. Почтальоннарны алай иттереп, аларның һәрберсенең үз территориясе. Шуңа күрә почта хезмәте генә җайга салынсын һәм почтальоннарга акчаларын, зарплаталарын арттырып, алар исән-сау булсын һәм укучыларыбыз исән-сау булып, шулай дус элемтәдә халык белән элемтәне тотып, менә безнең зарлы телефон рубрикалары бөтенесе ул элек кенә Акшарлак сәнгатьне яктыртучы гәҗит дип язадыр без, ул аннан соң тора-бара сәнгате белән бергә ул сүздә төшеп калды. Менә шоу бизнес гәҗитен яктыртучы дип булмый инде монда хәзер. Шуңа күрә ул социаль һәм халыкны яклаучы халык гәҗите. Иншалла да бит Габделфет абый чыга бит сәхнә уртасыннан. Декорацияны алып бардыгыз, Тинчуриндан алып, по-моему. Сез пердәне. Бик матур пердә бар, шуны яшеләр. И син ничектер Габделфет абый уртасына чыгадыр инде. Мин сиңа әйтәләр Габделфет абый, мин дә чыгыйм әле син шикелле уртадан дип. Исән халык кайттың, менә хәзер сәхнәгә чыгачак бер яшь кенә җырчы. Миңа әйтә,
Көз алдына китерем уже. Мин хәттәге бик жүнә әйтә алмыйм инде аны. Но син анда әйткәнсең, менә Габдел Фатави, мин дә син чыккан тишектән чыгыйм әле дип. Син чыккан тишектән чыгыйм әле дип әйтте ди. Мин аңа әйттем ди, юк энем, һәр кешенең үз тишеге бар. Син үз тишегеңнән чык. Шайтыр халык көлә инде анда, диш. Менә шул истә калган минем.